заманның ір яңа жырын бүләк итәсем килә. Ринат Валиев көйне язылган. Ринат Муслимов сүзләренә үпкәләп йөрәмәс дигән яр. Томаннар каплаган күк йөзен, уйланып йөримен мин үзем. Сөюдән мине көчле нәрсә бар, үпкәләп йөрмәс дигән яр. Дылгылар сайрыйлар дугайда, күңелем нечкә бит болайда, үпкәләп йөрмәс Кайшан ауыр сүз әйтмәнмен, үпкәләп йөрмәс дигәнем, бер кайшан ауыр сүз әйтмәнмен. Гаепне шул кадәр эзләмә, әйләнмә юк кына сүзгә. Йөрисең син мине онытып, Балалар сайрыйлар дугайда, күңелем нечкә бит болайда, үпкәләп йөрмәс дигәнем, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен, үпкәләп йөрмәс дигәнем, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен. Томаннар таралды җилисе, чәчәкләр уянды чыкты шәп. Мәхәббәт кадерле уйласа, бер кайчан аерым булмаса. Балалар сайрыйлар дугайда, күңелем нечкә бит болайда, үпкәләп йөрмәс дигәнем, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен, үпкәләп йөрмәс дигәнем, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен, бер кайчан авыр сүз әйтмәнмен. Ринат Валиев.